Хәерле көн, саулармысыз телевизор каршында утыручы безнең кадерле, тугры тамашачыларыбыз. Инде 10 сезон рәттән ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы бара һәм аның алып баручысы мин Булат Бәйрәмов сезгә бүген дә кайнар сәламнәремне юллап калам. Һәр атна саен безгә кызыклы, талантлы кунакларыбыз киләләр һәм бүген дә алар инде менә көтеп торалар, аларны аш бүлмәсенә чакырганны каршы алыгыз. Бүген бездә кунакта Казан шәһәр филармониясе артистлары, Татарстанның атказанган артисты Гөлшат Имамиева һәм популяр җырчыбыз Алсу Валиуллина. Менә шундый кызлар дуэты бездә. Сәмнәрмесез. Саумысыз кызлар. Э, Былай күреп торам, бик позитив рәвештә килеп кердегез безнең аш бүлмәсенә. Ничек хәлләрегез? Исән-сау килеп җиттегезме? Әйбәт. Аллага шөкер, рәхмәт Булат. Бик салкын Сөенә, булды. сөенә, сөенә килдек. Ә? Ә? Әйе. Ну, Сез инде Казанда яшисез, әллә кай ерактан киләсе юк, сезгә шулай бит. Эшкә барып өлгердегезме әле бүген, юкмы? Эш урынына бүген монда килдегезме? Бүген монда эшлибез. Командировка. Без бүген әйе монда эшлибез. Командировкага тәмле көрәшкә. Яхшы, әле сез безнең әйткәнемчә тапшыруыбызда беренче тапкыр 10 ел эчендә. Димәк, бүген бик кызыклы сөйләшүләр булыр, биографик. Яисә э, сезнең эшчәнлегегезгә, әлбәттә, иҗатыгызга бәйле сораулар, гомумән әңгәмә һәм әлбәттә, әлбәттә, бүген пешерү булачак. Тапшыруның шартын беләсезме? Карадыгызмы? Карап үттек, ләкин тагын бер кат искә төшереп үтсәгез. Начар булмас иде. Яхшы. Хәзер монда сезнең алдыгызда, э, алдан ук әйтеп куйыйм, безнең элегрәк э, кагыйдә шундый иде. Ике катнашучы бер-берсенә каршы көрәшәләр иде. Хәзер сез бер командада. Сез көрәшәсез шартлы көндәшкә. Ул әнә тегендә утырып тора. Телевизорның теге ягында. Э, хәзер монда ике төрле ризык пешерер өчен э, ризыклар, ну продуктлар дип әйтәбез инде, пәйда булачак ингредиентлар. Сез икесенә карап тәк кайсысы икән, кайсы икән, менә берсен сайлыйсыз да, җиң сызганып пешерә башлыйсыз. Ләкин пешерә башлаганчы әле кемгә дә булса шалтыратып киңәш сорый аласыз. Кара әле, дустым, менә шундый-шундый бар монда тавык боты бар, помидор бар, кыяр бар, нәрсә пешереп була дип әйтәсез дә, ул сезгә җавап биреп карый да, сез инде тагын бер фикергә киләсез дә, пешерәсез. Тапшыру ахырында миңа җибәрәчәкләр телефонга нәрсә килеп чыгарга тиешле ризык. Чагыштырып карыйбыз сезнеке белән. Ага. Әгәр дә якынча бер 80-85% якын килсә дә, Җиңәбез Әйе, инде. сез Җиңәбез җиңдегез, инде. әйе, җиңдегез. Димәк, җиңдегез дә, алай гына түгел. Менә бу. Таба да бирә. Әйе, безнең тапшыруыбызның генераль партнеры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге табаны Казан шәһәр филармониясенә алып кайтып китәсез. Вот бик шәп була инде бу Алсу. Ярар. Яисә бер атна берегездә, бер атна берегездә була инде. Икебезгә берәү. Икегезгә берәү. Бүләбез аны, бүләбез. Берегезгә коробка, икенчегезгә таба. Юк икән, кызлар, таба монда кала инде. Бигайбә. Әзерме? Әзер инде, әлбәттә. Әзер булсагыз, әйдәгез, башлыйк. Я, кызлар, менә. Бик мулдан әле безнең бүген. О! Бигрәк тә миңа менә бу рецепт шаккаттырды әле нишләп. Менә карагыз, менә моннан әгәр дә бер сызык сызсак, ай бүлсәк. Булат, шундый менә сер бар, име Алсу безнең ППшница дип әйтик инде, хәзер шулай дип әйтәләр, име ул шундый Матур, матур диеталарда, шундый матур питаниедә утыра ашамлыкта. Гафу итегез, авокадо юк инде, яме бүген. Менә кәбестә сезгә. Шуңа күрә кәбестә инде. Нигә юлга чыкканда да кәбестә кимерә? Кишер кәбестә. Сезнең мантый ашаганыгызга карап. Безнең мантый белән бәлеш ашаган. Ну, күренеп тора бит инде, Алсу. Мин Алсу, менә без моны хәшләсәк, бу безнең овощной рагу булачак. Белмим, менә мин менә моннан ашта, ашта пешерергә була. Ашта була, була. Була. Ну бәрәңгесе күп алсу. Шуңа күрә минемчә Ну суы бар. Су. Су Не, булгач. рагуга да су кирәк инде. Юк, рагуга су кирәк, анда сәләшәсең. Лимон аннары өстенә генә саласың, тәмле өчен генә. Ул кислота салганда һәм теге рагуны беразына гына әгәр дә теге матурлатам дисәң, тәм кертәм дисәң, эретелгән сыр белән. Эретелгән сыр кушып җибәрсәң, ул аны тәмлеткеч бирә. Соңыннан пешеп беткәч. Вообще. Ә менә монардан без Бәйрәм мандариннар булгач, яңа еллар булгач, без монардан тәмле иттереп мандариновый кекс пешерә алабыз. А, кекс пешерергә була. Әйе, давай сайла. Монда монда уңган кеше күренеп тора, син торың. Шалт, шалт, шалт. Бездә әле ярты сәгать уйлыйлар иде. Кем күбрәк ашарга пешерергә күренеп тора инде монда. Күренеп тора, иә, дөрес әйтәсең. Так, кызлар, Хәзер сез билгелисез нәрсә пешерәсез. Нәрсә пешерәбез, давай. Монсынамы, монсына. Безгә аерма юк. Минем кызым булса әйтер, әни әйдә считалка ясыйбыз. Монсымы, тегесеме дип 1 2 3 4 кайсысын сайлыйбыз дип. Ну, әмма дә ләкин Алсу әйдә сиңа. Алсу син кайсы? Монсы белән чәй генә эчәргә була инде. Монсы булса әбиткә ашарга була. Хәзер әбит вакыты җитә. Папашница ашыйсы килгән. Табан аласың киләме? Килә. Килә. Только берне түгел икене. Икебезгә икене. Әйдә икесен дә пешерәбез. Кызык итик әле боларны. Әйдәгез пешерегез. Мин риза. Нәрсә тора ул безгә? Юк, мин риза. Кызлар, әйдәгез, пешерәсезме? Юк, озакка сузмасагыз, әгәр дә шалт-шолт тиз генә эшләргә вәгъдә бирсәк, моның моның эше юк бит, моны шулпага салдым, турап куйдым бөтен нәрсә, монда бетте китте вәссәлам. Моның эше дә юк бит. Шулпа белән эшләсәк. Әгәр дә шулпа белән эшләсәк. Я, рагу эшләсәк, шулай ук була бит инде. Итне бераз кыздырып алып, әле дә ярый. Ярый, кыздырып алсагыз да була. Юк, аны бит безнең бит Кукмараның шундый кастрюле бар. Май саласың да кыздырып аласың, аннан соң шулпа салып пешереп бетерәсең. Әйе, әйе, әйе. Әйе, әйе. Сөйләштек. Ничек икесен дә пешерәбезме? Икесен дә пешерәбез. Без бит уңган хатыннар. Вау! Безнең кунакта бүген Казан шәһәр филармониясе артисты. Кызлар, э, кагыйдә, кагыйдә инде берне генә пешерергә кирәк. Берне генә. Ну, Берсен генә. Әбит, әбит. Әбит, әбит, әбит. Әбит ашарга кирәк. Аңлыйм, сез икесен дә булдыра алырсыз. Әбит, әбит булгач монысы. Әйе. Пышницаны ашатыйк инде. Әйдә, кәбестә дигәндә. Алайса, димәк, нәрсәдер рагу. Алыгыз телефоныгызны, берәр кешегә шалтыратып алыгыз әйдәгез хәзер. Рагунымы? Рагу пешерергәме? Юк, сорар өчен, үзегезне тикшереп карар өчен. Тикшереп карар өчен. Кемгә шалтыратасың Алсу? Бик оста сезнең. Кемгә шалтыратып микән? Аш-су өлкәсендә. Әйдә, уйлап кара әле. Так. Менә сезнең бармы папышницалар группасы, чаты? Бар. Балалар хәзер бар. Ну, хәзер мең мең төрле Хәзер мин шалтыратам э, Юлия Высоцкийга так. Алло, Юлечка. Так, хәзер шалтыратып карыйк әле. Кемгә? Кемгә шалтыратсың? Бер дус кызыма шалтыратыйм әле. Громкийга куярга ярым дигән тавышын э, сразу. Только әйтеп куй сразу. Матур итеп сөйләрсең. Матур сөйләрсең. Хәзер. Татар түгелмени? Татар. Рәшин. Ә, Каты дип ачып куй тавышын шулай күтәреп. Давай. Хәзер. Китте әле, менә, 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 менә. Алло. Алло, Ирина, сәлам. Сәлам. Сөйләшә аласыңмы? Да, могу. Менә без менә монда тәмле көрәш тапшыруында ашарга пешерергә җыенып йөрибез. Ирина, исәнмесез, туры эфирда сез. Туры эфирда. Тыңлыйм. Әйе. Миңа ярдәм кирәк, Ирина. Менә монда э, продуктлар бирделәр, әйме. Нәрсә пешерергә микән шуннан? Аптырап торабыз. Санап чык. Хәзер, значит, ит. Миңа шалтыратырга булдыгыз инде. Әйе, сиңа шалтыратырга булдык. Чөнки син ашарга тәмле пешерәсең. Синең пловларың, синең ул пешергән пирогларың искитмәле. Шуның өчен мин сиңа шалтыратам. Менә беренчедән ит бар безнең. Чи ит, әйме. Аннан соң бер э, Кызыл ит, кызыл ит. Кызыл ит. Аннан соң бәрәңге, чөгендер, пешкән чөгендер, аннан соң зелень, суган, кишер, кәбестә һәм лимон. И аннан соң тагын сливочный плавленый сыр. Плавленый сливочный сыр бар. Менә шуңардан нәрсә пешерергә була? Плавленый сыр в каком виде? Плавленным. Плавленным. Юк, юк, савытта, савытта. Сливочный. Әйе, савытта. Мы можем это... Ну, берәр салат ясарга була инде. Салат, так. Беләм. Итне пешереп. А, итне пешереп салат ясарга була, кстати, да. Дөрес әйтә ул. Да. Әйе, тагын. Можно сливочный суп сделать. Мясо обжарить. Вместе. Граната юк монда случайно? Юк шул граната. Граната була күрмәсен инде монда. Так, әйе. Дальше. Алар уйлыйлар, рагу пешерәбез дип. Үзләре. Ну, рагуга чөгендер салып. Вот чөгендер смущает, әйе. Чөгендер әллә борщ микән? Ну, борщ та була инде. Ну, ну, чөгендер, ну, бәрәңгесе күп. На первое, на первое борщ пешерергә була. Йо, йо, монда бер генә ризык. Бер генә ризык пешерергә кирәк безгә. Менә тәмле итеп салат яса әле. Салат? Да? Бөтеге салатмы? Матур да тәмле. А, кыздырып, һәрбер әйберне кыздырып. Ирина, бик зур рәхмәт, нык булыштыгыз. Саубуллашабыз сезнең белән. Исән сау булыгыз. Әйе. Яңа еллар белән. Рәхмәт, рәхмәт сезне дә. Давай, пока, пока. Искеләре, яңалары. Бу Алсу дөрес булмый. Әйе, әйе. Юк, бу Юк, менә мин э, все-таки ни, э, тәкъдим итәм. Рагу. Рагу я тоже. Ярар, мин дә рагу, мин дә, мин дә рагу ашарга. Бердән бер ни, менә бу гына смущать итте. Анысын кабып ашарбыз, турап куярбыз да, пепешный Юк, ул бит озак пешә, бәлкем шуңа пешереп куйганнар. Юк, аннары дөрес, дөрес булмаса табаны отмыйсың бит. Рецепт буенча эшләмәсәң. Буш коробкасын булса да биреп җибәрәбез сезгә. Я, кызлар, булды. Әйдәгез, эшне башлыйбыз. Нәрсә була шул була дибез дә, әйе, мин сезгә уңышлар телим. Я, кызлар, менә сез инде рагу пешерәбез дигәч, мин сезгә каршы килә алмадым. Аның өчен мин сезгә менә шундый зур булмаган пышница өчен зур кастрюль ярамый. Әйе, әйе. Шундый кастрюль алдык. Без бит аны ашатабыз хәзер. Әйе. Э, менә май бирсәгез, мин беләсең, моны бераз кыздыра да башлыйм. Кыздыра тор, только э, Әз генә салыйммы май? Сез бит итне кыздырып аламыз. Без әкренрәк, әкренрәк генә аны. Турыйбыз хәзер. Кызлар, менә ни генә кисәкләр. Карап торам мин сезне хәзер э, филармониядә сезнең ничек эшләгәнегезне. Әгәр дә анда да аңлашып эшлисез икән, бу аш бүлмәсендә дә бик яхшы килеп чыгар сезнең әлеге эшегез. Әлегә Аллага шөкер, Улат. Шулаймы? Монардан соң да матур иттереп шулай күңелле яшәргә насыйп итсен. Шул матур. Кайсыгыз э, бу филармониядә күбрәк эшли? Гөлшат. Мин инде мин. Мин. Юк, консерваторияне бетергәч тә анда эшләмәдегез бит әле. Консерваторияне бетергәч тә үк шунда эшләдем. Әмма дә ләкин мин консерваториядә укыганда 5 ел Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә укып эшләдем. Шуңа күрә стажым минем шул 30 еллаптан артык була инде. Уже? Да. Шулай була ие. За выслугу түлиләрме соң? Шул сорау кызыксындыра бит. Шыпырт кына гына әйтермен аннары колагыңа. Ярамы күпме түләгәннәрен. Алайса җитәкчелек карый була безне дип. Әйе, әйе, әйе. Ярар, гомумән сезнең коллектив анда бик күңелле. Мин күрә күзәтеп барам. Сез инде әле бит җырчы булудан да бигрәк безнең Гөлшат ханым әле сценарийлар яза икән бит. Эй, Булат. Менә Кайдан килде ул? Үзебез дә белмибез, каян килгәндер ул име, әмма дә ләкин име, э, җыр белән генә җыр да инде менә шундый бәхетле кешеләр инде безне, безне шундый җыр шыр дигән нигә туры килдек без име? Һәм төрлечә э, ниндидер менә шундый матур-матур кешеләр юлларыбызда чырый. Һәм шундый матур-матур менә пандемияләр килеп чыкты, әйтмим, әйткәндә, менә шунда утырганда шундый уйлар керде безгә. Һәм сценарийлар язырга тотындык әкренләп. Башта ул нәни генә клиплар булды. Ә иң башта сценарийга хәтле безнең фильмыбыз Әпипә булды. Менә, менә анысы. Була җитәме шушылай Җитә, җитә. Аны, аны сценарий авторы кем ул? Аны сценарий авторын без аның историясен э, үзебез уйлап чыгарсак та, э, Барып профессиональ язгандыр бит инде аны. Аны аннары Марат Кабиров язды. А, ну Марат Кабиров. Шулай иттереп, Шулай. Менә Әпипә башланды, Әпипәдән соң инде. Әпипәдән соң безнең тормыш икенче тәрлегә кереп китте. Безнең үзебезнең сәләтебезне яңа баштан ачып, без моны булдырабыз Үзебезнең икән. көчебезгә Язала. ышанып. Үзебезнең көчебезгә ышанып, шулай иттереп без Аллага тапшырып, шулай итеп әзезләп кенә, нәни генә генә фильмнардан китте, клиплардан китте. Аннары шул аны көтегез, без киләбез дигәнне Ләйсән Махмутова, Алсу Сөнгатуллина белән яздык. Аннары әнә Австралиягә Сабантуй дигән нине язып карыйк әле дип жюри генә маташкан идек. Аны яза-яза аннары өстәлде инде ул. Әлбәттә, коллегаларга бик зур рәхмәт Ул әйтәсем хәзер килә. барамы ул? Ул хәзер бара безнең. Килегез, Алла бирса. Ул безнең Аны яңа кая гына карарга булды. мөмкин? Яңа ел алдыннан һәм безнең мәдәни үзәгебездә, Чулпан мәдәни үзәгебездә Казан шәһәр филармониясе артистлары белән бергәләшеп башкарабыз шуны. Менә шунда Алсу да безнең анда бик кызыл рольдә уйный. Матур Алсу, иттереп син анда җырларын. кем? Әй, җыен әшәке роль миңа эләгә инде. Йо, мин әле Австралиядә эшләй, бәлкем көн керә, ә монда Австралия барып җитеп булмый. Монда бөтенесе Барып була, җитеп барып булмый анда. җитеп. Ярар инде бөтен серләрен ачма инде. Әйе, серләрен ачмый, килеп карарга Әйе, кирәк. карап, әйе, аның өчен белер өчен килеп карарга кирәк. Һәм менә озакламый Алла бирсә, безнең февраль аенда Так. э, булачак Йолдызлы агентлар дигән спектакль, музыкаль спектакль. Анысын да үзегез яздыгызмы? Анысын да үзебез яздык. Ләйсән Махмутова Алсу Сөнгатуллина мин. Һәм шуны менә Ләйсән Махмутова режиссер буларак аны сәхнәгә куйды. Һәм безнең артистлар бик күп, бик күп, бөтенесе дә күп кырлы талантлылар, шундый кызык-кызык жаклардан ачылдылар. Һәм килеп, менә гомумән Булат Җүрик килегез әле, Юк, килә, карагыз әле. киләсем килә, карыйсы килә, чынлап та. Әйе, чынлап торып ул кызык. Сез шаккатырсыз, бу артист шушылай уйный микән? Андый нәрсәләр. Көтелмәгән Көтелмәгән артистлардан, җирдән, әйе. көтелмәгән образлар килеп чыга. Әйе. Менә бездә бит инде безнең филармониядә Фәридә Алсу дуэты. Әйе. Яшьләр. Сиринә Зәйнетдинова, бездә Резеда Шарафиева, Рөстәм Закиров һәм башка бик күп артистлар. Асаевлар, Алмаз Хасановлар, Рафаэль Якуповлар, менә бик күп инде. Бик күп. Аларны менә шундый яңа төрле амплуада күргәч, кеше аптырап китә име? Шундый матур гына, тәртипле генә җырлап Йөргән кеше шундый әшәке рольне уйный. Юк, ул анда әшәке рольне уйный, ул анда, ул анда главный, әйтик инде серен, главный агент безнең анда Алсу. Мин агент, әйе. Шуңа күрә бу җуланарга әшәке ролен Калганын бирмәдек. бөтенесен сөйләп бетермәгез. Юк, калганын сөйләдек. Әйе, әлегә калганы сер булып калсын. Я, э, кызлар, инде менә безнең эшебез башланды. Әйе. Сезгә ярдәмгә килә әйтәм бит, безнең тапшыруыбызның генераль партнеры булган Кукмара металл савыт-саба заводы. Э, Кукмара сәүдә маркасы беләсегез килсә, ул вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә Россиядә җитештерелә. Кукмарада э, бу заманча савыт-сабаларны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Өегездән чыкмыйча артист халкының вакыты юк бит аның. Кибетләргә җөрергә. Әйе, онлайн дип атала инде хәзер. Э, бөтен нәрсә онлайнга күчте бит. Яисә инде без татарларның менталитеты шундый, тотып, карап алырга яратабыз. Андыйлар өчен фирменный кибетләр бар Кукмарада. Казанда 4 адрес буенча менә хәзер Үзегез кайда яшисез, чамалагыз, яме кайсы кибете сезгә якынрак, андый-мондый ота калмасагыз бүген инде. Оттырсагыз. Э, бар аларның кибетләре. Павлихин урамы 114 адресы буенча урнашкан беренче кибетләре. Аннан соң Рихард Зорга 11Б бу Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Мусин урамы 23Б кварталда яшәүчеләр өчен, авиатөзелеш районнары өчен Ленинградский урамы 27. Менә һәр төрле диаметрдагы табалар, менә күкәй тәбәсеме, бәрәңге кыздырасызмы, бәлеш саласызмы, коймакмы, печенье, кекс, нәрсә кирәк, шашлык урамда кыздырасызмы, казан асасызмы, бөтен нәрсә дә бар. Рәхмәт аларга. Мин сезгә уңышлар теләп, отуыгызны теләп калам да, дәвам иттерәбез. Я, Кукмара металл савыт-саба заводына зур рәхмәт. Һәм безнең тагын бер партнерыбыз бар, ЗМК Яшел Үзән сөт җитештерү комбинаты. Э, белүегезчә, Яшел Үзән сөт җитештерү комбинаты Татарстанда гомумән сөт җитештерү буенча лидерлар рәтендә. Э, аларның инде барлык менә бу продуктлары да югары сыйфатлы чималдан җитештерелә. Аларның Васькина счастье, Обнимама, очень важные коровы брендлары астында 90-нан э, артык төрле продуктлар җитештерелә. Э, менә менә мондый балалардан алып, үсмерләргә хәтле һәм дә әби-бабайларга хәтле инде җаныгыз теләгән бөтен гаилә өчен э, катыклар, кефирлар, сөтләр, менә бу каймаклар дисеңме, эремчекләр дисеңме, төрле төрле тәмле йогуртлар, мәктәп укучылары бик ярата, минекеләр бик яраталар. Кстати, ә сез дә кулланасызмы? Бик яратып. Бик яратып. Бер көндә калмый инде сөт. Үзебезнекеләр, үзебезнекеләр барысы да, үзебезнекеләргә менә зур рәхмәт аларга инде. Я, сезгә дә ярдәмгә киләчәк бүген менә аларның Васькина счастьеның э, плавленный сырлары дип әйтик әле. Я, хәзерге вакытта филармониядә ничә артист? Якынча. Бераз 30, 40. Ну, 30 30-га якын безнең э, баянчылар белән бергә ул әйе артистлар, име? Солистлар дип әйтик инде. Аның бит әле бар Казан бию ансамбле, Казан нуры оркестры, Идел егетләре Веселый Болгари дигән коллектив бар, Яшьлек дигән коллектив. Алар да эшлиме әле? Алар бөтенесе дә эшлиләр. Э, балалар филармониясе бар безнең менә монда кунакка килеп киткән э, Гөлназ Гафуроваларның менә алып бара җырлата, нителә. Алар бар име? Гомумән, коллективыбыз дәү, шуңа күрә иҗат та гөрли. Һаман бер нәрсә булса да күрсәтергә кирәк, эшләргә кирәк, яздырырга кирәк, дип әйттең инде. Тик торып булмый. Аллага шөкер, хәрәкәттә бәрәкәт дигән ди. Кайнашасыз. Әйе, ничә проектларыбыз булды. Әйдә, Булат, менә бу кишерне салып җибәрер, шул ни ни өстенә. Әле вакыты э, нирәк буламы? Юк, юк, нормально булды инде ул. Итен мин төрле яктап кыздырып алдым инде. Әйе. Әйе. Шуннан Аннары суган салабыз. Суган салабыз. Ите сусыл булачак теге. Сущный, сущный булачак. Аннары менә проектлар булды безнең балалар өчен, димем. Балалар өчен генә түгел, гомумән, менә кемнәр килгән, әти-әниләр, алар бик яратып киттеләр безнең Көлсылу, Золушка проекты, име спектакль куябыз. Аннары менә яңа гына чыкты, яңа елга Аладдин дигәнне куйдылар, ниләр. Матур шундый. Бик авыр булдымы? Ә? Менә Алсу анда уйный шуңа инде. Аладдин. Аладдин да, әйе. Син Жасмин? Юк, мин Жасминның подружкасы. А, подружкасы бармы не? Бөтен кеше Жасмин булып бетә алмый бит инде. Соң. Ә ничек була ул? Менә рольләрне бүлү ничек була ул? Менә э, рольләрне бүлү сез үзегез дә беләсез бит инде Булат. Кем ничек башкара ала, кемнең сәләте бар? Жирәбә. Образлар, образлар ничек туры килә, шулай алалар менә. Безнең Көлсулда, Золушкада менә мин, ягъни мәсәлән, бу минем крошкам дип әйтим, бу минем кызым, мин аны бик тырышам. Кем икәнен. Мин аны бик тырышам. Матур-матур шахзадәгә кияүгә бирергә, туфлин да аягына бик кидертәм дә бит тә менә югалтам. Әйтә бит миңа җыен әшәке роль туры килә дип. Мин теге бөтенесенә әшәкелек эшләп, нәрсәдер нитеп. Шулай иттереп, шулай иттереп. Карагыз әле, сездә бик кызык әйберләр бар икән бит, ә? Бездәме? Әйе, Аллага шөкер. Кызык әйберләр була инде ул, сәхнәләрдә дә кызык әйберләр була. Шулай иттереп. Шундый проектлар була. Шуннан Аладдин. Аладдин. Э, әкияте куйдык без бөтен Яңа ел бәйрәмнәрендә инде безнең Аладдин әкияте булды. Ике атна барды, әйе. Ике атна барды. Һәм тагын булачак афишаларны карап барыгыз безнең Кашан шәһәре филармониясенең сайтында кассаларда бөтен нәрсә бар. Киләсе, күрәсе килгән кеше датаны гына карый да. Һәм Ә залларыгыз да матур бит сезнең анда. Залда матур, уңайлы. Бик э, ремонттан соң шундый матур. Шикарный. Үзенә күрә милли шундый матур итеп ясаганнар бизәкләрен дизайнерлар, художникларга бик зур рәхмәт һәм хөкүмәткә безгә шуны ремонтлап, шушындый матур бинаны биргән өчен. Тоз, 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 э, тозламасак Тозда э, берашны бер соңрак салсак та була, бераз тәмен итмәсен чыкмас өчен. Тагын әнә менә зәңгәр шәлне хәзер ясап чыктык бит. Зәңгәр шәл турында Зәңгәр бар, сөйләшкән аны идек зурайттык. сезнең. Әйе, бар, азы Монда сөйләшкән, нигә ниләрнең. Рөстәм Насыйбуллин белән. Әйе, матур иттереп, Ага. матур булатыбыз бар, әйе. Шушылай иттереп, Тагын тагын бер Булат безнең кирәк бар түгелме анда? оркестрлар. Әйе, Настоящий Булат. Настоящий, да, кстати, да. әйе, әйе. Так. Менә Булат Булат кайткан, Кукмара табалары белән баеп кайткан. Әй, Кукмара табалары алып кайткан дип. А? Роль әзер. Әйе. Так. Так. Сыра. Йо, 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 э, монда бит инде әле сезнең җыр эшчәнлеге турында да мин мин теге сезнең биографияне беләм инде, Алсу белән без күптәннән таныш инде. Әле мин хәтерлим Алсуның Ой, Уникс заманда өч Алсу дигән нәрсә булды әле анда безнең. Ие, Рәсим Низамов. Рәсим Низамов, әйе. Эшләгәндә өч Өч Алсу. Алсулар булды. Алсулар анда, Алсулар анда чыгып җырладылар, әйме? Әле мин шул вакыттан хәтерлим инде. Без студент чактан. Бигрәк тә әйе, Ләйсән белән алар бер авылдан диярлек. Азнакай районы Чалпыга бит син күчеп кайткансың, алар анда. Ләйсән анда гомумән теге туган дип әнисенең туган авылы. Шулай бит. Без инде аралашып Гөлшат ханым безнең Казан кызы. Әйе. Чисто казанская. Чисто казанская. Ну, казанский городская булса да. Нәкъ. Чиста саф татар телендә сөйләшеп, татар җырларын, халык җырларын әле. Ну, әти-әнигә рәхмәт инде. Җиренә җиткереп. Ә әти-әни, туташ, әти-әни синең артистлар түгел бит. Юк, юк, гади кешеләр, әмма дә ләкин татар телен югалтмаганнар һәм балаларга телне сөйләшергә, әйтергә мәхәббәтне калдырганнар. Җырчы, музыкант булу Ансы ничек булды, хәл ителде? Менә үз-үзеннән шулай. Бала чакта әни үзе теге җырларга яраткач, сәнгать э, теге Үзешчән ел. Үзешчән хәвәс ниләрдә җырлап җиргәч, мине шулай итеп җитәкләп сәхнәгә алып чыкты. Алар гел җырлыйлар, менә шулай итеп синең белән без сөйләшкән кебек, шулай итеп сөйләшеп торган җирдән дә такмаклар чыгарып җырлап җибәрергә дә мөмкиннәр. Шундый күңелле гаилә инде. Әнисе, әни, әни, әнинең апайсы, апайның, э, әнинең сеңлесе, менә шундый матур күңелле яшәдек, Аллага шөкер. Хәзер дә яшибез. Әнинең апайсының, әнинең апайсы Фәрзәнә апай шигырьләр яза, аның шигырьләренә без җырлар иҗат итәбез. Менә шуны җырлы җырлыйбыз әле. Әле хәзер дә. Әле, я, хәзер дә җырлыйбыз. Алсуны гомумән әтисе, әнисе 35 чакрым Азнакайга ничә ел буе йөрткән? 7 ел буе. 7 ел буе. Музыка мәктәбенә йөртте әти. Аллакаем. Вот әти ичмасам. Безнекеләр бар әйдә үзең дип чыгып китәр җыяу. Әйтмә. Әле ул беләсеңме, Булат, ул минем үги әтием. Әле. Әле үземнеке дә түгел, үги әтием шулай иттереп мине менә укытып Менә ич. Кеше итте дисәм дә була. Менә, менә, рәхмәт, рәхмәт ансы өчен. Яхшы, изге күңелле кешеләр бар бит ул. Бар. Бар, бар. Дөньяда. Ә, ярар, балалар, син улың. Минем улым, кызым да бар. Кызым, кайсы музыкадан китте? Берәрсендә бармы? Берсендә китмәде. Музыканың м хәрефе бармы берәрсендә? Бер, бер ел баянга йөрде улым. Кызым бер ел фортепианога йөрде һәм башладылар. Алар башладылар таян баян белән фортепианоны балконнан. Алла, ха! Әни, үзеңә булсын. Минеке шулай баянга җырды да, шулай итеп җырмыйм мин анда диде дә ташлады, җыртып булмады. Әмма дә ләкин үзенекен яшен алгач, шул 16 яшьләрдәме гитарага гашыйк булып, үзе өйрәнеп, үз-үзеннән утырып, үзе өйрәнеп, ноталарны өйрәнеп, гитарада уйнап, бик матур җырлый. Әмма дә ләкин сәнгать юлына китмәде. Үзе өчен. Әйе, үзе өчен. Бик матур җырлый, ләкин кешегә күрсәтми җырлаганын. Әйе. Безнеке дә шулай. Менә әти-әниләр, әти-әни җырчы булгач, күрәсең, аларга мин аларга э, балага әйткән бар инде, беренче класска баргач та Әмиргә, "И, әтиең дә җырчы, әниең дә җырчы, синнән дә җырчы эшләрбез, улым, сине дә җырлатырбыз" дигәч, "Юк, булмыйм җырчы, нишләп кирәкми миңа андый эт тормышы" дигән. Чөнки Чөнки ул вакытта без дә яшь булган, без дә гастрольдән кайтып кермәгән. Менә мин әле дә хәтерлим, баламны менә беренче класска ул җәйдә без 40 көн Испаниядә җырдык, э, Казан бию ансамбле белән, Казан Казан нур оркестры белән. Ул баласы аңган бит инде, нинди янарга инде анарга артист тормышы. Чынлап Әни кирәк. Әни кирәк аларга. Әйе, шуңа күрә мин аларны аңлыйм, икечләмим. Кызым да син музыка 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 мәктәбе бетерде. Улым хәзер э, связь буенча бетте менә син хәзер син шунда малаең укый шул техникумда, ә минеке аны бетереп, КАИ бетереп, шул связь буенча э, эшли инде. Кызыгыз? Кызым әле 10 класста укый, әмма дә ләкин музыка мәктәбен бетердек флейтада. Ну, бүтән борылып та карамыйм диде. Яра, яра, яра. Ул бит теге ни өчен сулыш органнары өчен бик яхшы бит анда. Әйе, шулай дидем. Ул организм өчен бик. Әйе, кызларга бит инде күбрәк алган саен гомумән ярату, мәхәббәт тәрбияләсәң, алар үзләре дә аннары тормышта гаиләңә мәхәббәт белән ярату бирәчәкләр. Шул. Кызлар, э, безнең вакыт, үзегез беләсез, чамалы нәрсә. Бик күңелле сезнең белән сөйләшергә. Мин яратам сөйли белгән кешеләрне, кунакларны. Миңа бик рәхәт сезне тыңлап торырга. Карагыз әле, шулай да э, безнең хәзер нәрсә эшлисе калды? Менә без хәзер беразна су салыйк инде. Әйе, су салып. Чөнки иткә йомшарырга кирәк. И кәбестә белән бәрәңге беразна бәрәңгене салып, аннары кәбестәне бер 10 минуттан салырбыз. Менә дигән ни э, яшелчәле рагу була бу шулай бит? Аннары без аны шунда салырбыз. Булды шулай бит? Өстенә генә салырбыз. Димәк, безнең эш инде нәрсә? Ә безнең бу калды бит әле. Аны шуңа да салабыз, ул бит пешкән. Пешкән булса да барыбер чиста. Анда салабыз монда. Юктыр. Белмим шул. Уйлайбыз, уйлыйбыз. Уйлыйбыз. Э, дуслар, безгә уйлашып алырга бераз гына вакыт бирегез. Без уйлаган арада сез бергәләшеп реклама карагыз. Кызларның Так. рагулары пешә. Әйе. Безгә хәзер бәрәңге белән. Әй, бәрәңгене салып Бәрәңгене җибәрик. салыйк. Салды, шулай бит? Әйе. Шулай бит. Ач әле булып. Әйдәгез, менә. Менә. Махсус салмадылар, күрсәтеп эшлибез диделәр. Бисмиллаһи-рахмани-рахим дип эшләргә кушты әни бөтен әйберне. Дөрес, Шулай дөрес өйрәтте. әйткән ул, дөрес әйткән сезгә. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Монда дип. бердән-бер Ә, кызлар монда сез әйтмәдегез, чөгендерне нәрсә эшләтәсез дип. Чөгендерне бәлки өстенә ул пешкән инде монда. Мин аңлыйм, студиядә җә вакыт булмаган, җә ничек. Әйе. Әмма икенче варианты бар, ни белән Алсу әйтә, чөгендер белән сырны бутасак, салат килеп чыга ди. Тәмле ди. Юк, а бутасак ничек аерыммыни? Ә? Юк, менә Салат кебек, чөгендер салат һәм кебек ди. сливочный сырны бергә бутасак. Но минемчә Ә ул нәрсә салсак, булачак? ни була инде? Әйдә салыйк без А аны. бездә монда бер генә ризык килеп чыгарга тиеш. Әйе. Шуңа күрә без аны шунда Алайса монда салабыз. салабыз. Һәм мин аны чистартырмын да. Әйе, чистарткач, Чистарткач, әйе. кулларыгыз Менә кызыл монысы булачак инде. Ярар инде, жуып килербез була. Ярар, ярар, була, була ул. Мин каршы түгел үзе. Яхшы. Ярар, кызлар, без тагын инде Тотындым. филармония теге тормышын сөйләшәсебез килә. Менә э, гастрольләр сез бит Казанда гына түгел. Хәзер Рәсәйнең башка шәһәрләренә чыкканыгыз бармы? Менә Рәсәйнең соңгы дә вакытта юк, дип әйтик. соңгы вакыт, әйе, кайтып кергән юк, Хәзер Аллага ярар, шөкер. э, Ауропа турында һәм бик сөйләшеп булмый инде, авыз чайкап. Юк, анардан да түгел, эшләнгән бит инде ул. Эшләнгән, Без- эшләнгән, Әйе, әйе. филармония булгач бит инде аның хәзер менә шушындый булгачтын да җиргән бит инде. Биючеләр дә җиргән, җырчылар да җиргән. Җиргән, Рәсәй җиргән, булап, сүз дә юк. Юк, менә белән дә соңгы вакытларда әйтәм, мин Соңгы элеккеге- вакытларда да менә хәзер районнарда зәңгәр шәлдән җырып чыгып кердек бит инде. Әмма дә ләкин тагын булачак менә җырчылар белән гастрольләр булачак яз көне. Әстерханнарга, Ульяннарга, тагын кая әле? Пермь өлкәсе бар. Пермь өлкәсе, Свердловск, Нягиннарга, шунда Алла бирсә, барырга планда тора. Ходай Тәгалә бирсә инде безгә мөмкинлекне, җайлыкны, менә шунда бер төркем артистлар барырга тора, биючеләр белән матур иттереп. Яхшы инде барыбер. Гастрольләр күңелле. Гастрольләр безнең бик Сагындыра, күңелле, бик. сагындыра. Без туганлашып бетеп кайтабыз бу гастрольдән Юк, иң кайтканда. мөһиме ызгышып, талашып кайтмаска инде теге. Юк, бер кайчан да андый бер булган юк. Бары тик дуслашып кына матур иттереп йөреп кайтабыз. Гастрольләрдә ашарга пешерәсезме, ашаталармы? Гадәттә. Ашарга пешерергә туры килгән юк. Әйбәт бит инде. Әйе, ну ашаталар инде, ашаталар. Кафеларда, рестораннарда, Автобуста. автобуста. Әйе. Юк, безнең беләсезме ничек? Автобуста без барганда гастрольләргә без үзебез белән ашарга алып чыгабыз. Шулайдыр. Нәтиҗә сезнең бит инде бөтенегез дә оста теге Бөтенебез. пешекчеләр. Әйе. Салфеткаларны матур итеп җәеп, аның Куя Фәридә. Куя, каян беләсең аны? Монда килгәне бар аның. Ә шулаймыни? Ул сервировка буенча, Аллакаем, ул инде. Әйе. Мастер-класс үтәргә мөмкин. Теге Аны бит Һәр хыялы. нинди ресторанга әйе, ул менә Әйе, барып, әйе. анда өйрәтергә мөмкин әле. Әйе. Мин шаккаткан идем аңа. Матур иттереп ашыйбыз без, беләсезме? Теләсә ничек иттереп, теге колбасаны былай тешләп, Сындырып ипине былай түгел, әйе. тешләп, юк. Кисеп, бөтен әйберне сервировать итеп, автобуста шундый тактабыз Монда бар теге безнең. салфеткалар. Әйе. Билгеле инде. Шулай матур итеп, культурно гына иттереп, нәрсә итеп ашыйбыз. Ярар, ярар. Дөнья булгач төрлесе була инде Булат. Төрле чаклар була, ач йөргән чаклар да булгалады инде. Үзең беләсең, артист булгач, үзең дә ничә еллар эшлисең бит Аш инде. аш булганда да инде су эчәсең дә. Әй, аның гаеп эше түгел. Иң мөһиме күңелнең, кәефнең күтәренлеге булырга тиеш тә. Һәм ничек кенә булса да, нинди генә хәлдә булсаң да, син барып тамашачың сине көтә, синең ашаганын да белми ул, җырлаганын да белми ул. Син килгәнсең анарга эшләргә, син эшләргә тиешсең, матур иттереп, күңелне күтәреп, концертыңны куеп китәргә Ярар, кирәк. алайса иң авыры сезнең эштә менә. Нәрсә иң авыр? Иң авыры нәрсә микән? Иң авыры. Иң авырымы? Менә иң авыры э, гаиләне калдырып чыгып китәргә. Шундый вакытлар була, балаларга наз да җитми, менә бала чакта үскәндә, син үзең дә Алар беләсең. әйткәннәр юкмы? Әни. Минекеләр хәзер беләсеңме нәрсәдә? Син кайчан китәсең дия башладылар. Үстеләр. Үстеләр чөнки. А. Аулагы оештырып, рәхәтләнеп, нәрсә эшлисе килсә, шуны эшләп, нәрсә ашыйсы килсә, шуны ашап, нишләтеп торалар инде. Ә, Нәрсә ашыйлар соң алайса синекеләр теге? Менә Пилмән майонез белән. Беләсеңме, Булат, менә әзерләп китәм, морозильникны тутырып, мантый, пилмән, котлет, әйме, аны алып ашамыйлар алар. Магазиннан алып кереп ашыйлар берәр нәрсә. Доширак. Аны да Әйе. шаурма да яраталар инде. О. мин шаккатмам. Әй-әй-әй. Сезнекеләр. Безнекеләр дә шул инде, гадәттәгечә холодильникны тутырып китәбез дә, тутырган Бер нәрсәгә дә кайтасың да кагылмаган кайвакытта кагылмаган була. Әйе. Нәрсә ашадыгыз соң сез балакайлар? Төрлечә була инде. Доставка еды, әни. Менә ансы да бар инде. Роллы, суши, пицца. Алла. Ай, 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 хәзерге яшьләр. Әйе. Әйткәнем булмасын инде дип. Ну, Ярар, тагын нинди яңалыклар менә филармониядә? Без нинди яңа премияләр көтелә? Премьералар. Премьералар. Әйе. Премияләр көтелсә дә бик әйбәт булыр иде. Премияләре ярар. Э, премияләр алгансыздыр инде, ел бетте хәзер. Көтәргә ел ахыры. Премьералар. Менә э, яңа безнең э, проектлар көтелә, Булат. Менә шушы 2023 елда һәм дә башка киләсе елларда татар телендә без Мырау Батыр куярга җыенабыз. Э, моны Илдар Хайруллин булачак моның режиссеры. О, үзе Мырау Батыр булган кеше түгелме соң әле? Үзе Мырау Батыр булган кеше Илдар Хайруллин куячак. Без менә шушы эшкә тотынырга җыенып йөрибез. Аннары инде Тагын Сез яраткан җырлар дигән проект булачак концерт. Ул да оркестр белән, Казан Нур оркестры белән шулай ахрысы чамаладым, ни булачак инде. Ретро, ну, сез яраткан җырлар булгач. Әйе, без халык белгән популяр җырлар. Менә һәрбер артистның үзенең җыры бар бит инде. Һәрберсе шуны җырлап чыкса да, үзенең үзенең хиты белән, үзенең халык җырлары белән. Бер сәгатьлек концерт була. Әйе. Әйе. Артыгы китмәсә, әйе, бөтенебез чыгып җырласа. Аннары Шәхсән минем тормышымда бик э, зур яңалык булырга көтелә. Ә, Минем иң беренче сольный концертым булачак быел 25 мартта. Менә бит. Менә Алла бирсә, менә шуңа әзерләнеп йөрибез. Һәм минеке юбилей Һәм дә концерты. Гөлшатның юбилей концерты булырга көтелә. 18 апрельдә Алла бирсә, без сезне көтәбез. Менә шундый проектлар Кызлар, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Әйе, чакырыгыз, дәшегез. Килербез. Килегез, чакырабыз. Аллаһы Барлык бирсә. тамашачыларны да чакырабыз. WhatsApp бар. Ие. Язып җибәрегез. Так, Пешә торсын әйдә, әле, булды, булды. пешә торсын име? кызлар. Әкренләп, әкренләп ул Кирәк, матур кирәк. төсләргә кереп, Әйе. Безнең эш бетте диярлек инде монда. Без моны иң соңыннан гына салабыз. әйе, соңыннан гына салабыз да менә яшелчә белән бергә. О, булды, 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 булды. Сез барысын салып бетердегез. Күп булмыймы? Ярар. Кәбестә бит ул хәзер. Кәбестә Утыра. утыра, утыра да ни калмый. Мин кулны сөртеп алам, я? Булды. Я мин моны каплап куям. Әйе. Мира, нәрсә социаль челтәрләрдә дип әйттегез? Әлбәттә, хәзер бит инде кеше теге 21 гасыр һәрбер кеше социаль челтәрләрдә бар, без бөтенебез дә бар, контактларда да, телеграм каналларында да, һәрберсендә дә сез ул мәгълүматны күрә аласыз, сайтларга керә аласыз, Казан шәһәр филармониясе сайтына керә аласыз, билетлар да шунда, безнең афишалар да шунда. Һәм без сезне, әлбәттә, көтеп калабыз. Безнең бөтен тормыш шунда ди. Ярар, без дә көтеп калабыз сезнең әлеге рагуның пешеп чыкканын. Ә хәзергә Җиләк Кычыткановага сүз бирәбез. Исәннәрмесез, дускайларым, бәбкәйләрем. Эй, мин Җиләк апагыз бүген дә сезгә файдалы киңәшләремне биремен, ә сез истә калдырып барыгыз, яме? Киттек әйдә. Әгәр кухнягызда раковина трубалары тыгылса, ә өйдә махсус химия булмаса, тыгылган торбага 2 стакан тоз тондырасыз да 2 литр кайнар су агызасыз. Әгәр суыткычны җыештыру күп вакытыгызны ала икән, бер чистартканнан соң киштә тартмалар төбенә пищевой пленка урагыз, җаныкайларым. Әгәр берәр нәрсә акса, пычранса, Пленкасын гына алып ташлыйсыз да, ә суыткычыгыз чип-чиста кала. Ит, балык турый торган такталарны яки майланып пычранган өстәл өстен чистартыр өчен ярты лимон аласыз да, шуны тозга манып, лимон белән ышкыйсыз. Начар исе дә, пычрагы да калмаячак, дускайларым. Инде кәхвә яратучылар өчен дә бер лайфхак әйтәсем килә, дусларым. Әгәр кофе кайнаткан вакытта анда бер-ике бөртек тоз һәм яраткан специяләрегезне, тәмләткечләрегезне була инде татарча салсагыз, беркем дә сезнең хуш исле кәһвәдән баш тарта алмаячак. Ярар, дускайларым, бәбкәйләрем, минем дә кәһвә эчәсем килеп китте. Бүгенгә шулар. Сау булыгыз, җаныкайларым. Пока-пока! Я, кызлар, э, безнең рубрика шундыйрак уен әзерләдек. Минем моны эшләгәнем бар, яисә эшләгәнем юк дип атала. Мин хәзер бер факт әйтәм тормышымнан, шуны эшләгәнем юк дип. Э, әгәр дә сезнең дә шуны эшләгәнегез юк икән, беркем бернинди фишка да алмый. Әгәр дә эшләгән бар икән, минем эшләгән бар дип тә саласыз. Хоп, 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 яме? Сөйләштек? Сөйләштек. Ана чиратлашып инде шулай. Кемнең күбрәк ахырдан фишкасы була кулында, шул җиңелде кебегрәк. Сөйләштек? Җиңелдеме? Так, җиңелде, әйе, әйе, җиңелде, җиңелде. Табага карап торам. Йо, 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 монда, монда табаның бернинди. Гаебе юк. Әйе. Так, нәрсәдән башларга икән? Түгел. Нәрсә эшләгәнем юк дип түгел. Нәрсә эшләгәнем юк. Так. Кызлар. Кызлар, минем бер тапкыр да тырнагымны менә шундый төсле лакка буяганым юк. Алыгыз, сезнеке бар бит, эшләгәнегез. Бар, булды, аңладым. Әйе. Ну, Булат. Ну, хитрый. Җайлы бер таптым, әйме? Хитрый вообще. Ну, сез дә шундый хитростьны куллана аласыз. Ярар, бит, булды, хәйләне. моны өйрәнергә Әйе, Алсу, әйт, әйдә хәзер син. Минем үз гомеремдә бер кайчан да руль артына утырганым юк. Чынлап? Әйе. Алдама инде. Алдамыйм. Синең праваң юкмы әллә? Юк. Минем правам бар, но минем утырганым юк. Юк, юк, утырган юк булса алмыйсыз. Юк, юк инде юк. Ә, аласы Алайса түгел. кирәк түгел, әйе, мин алам. Руль артына утырган юк. Шулай ук руль артына утырган юкмы? Юк. Мин утырып йөрергә яратам. Ә, пассажир. Ә, пассажир була. Болай иткән юк. Юк. Куркам мин, Булат, куркак мин, беләсеңме? Ярар, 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 әйбәт. Менә булды, булды. Куркак, куркак. Ага. Ә мин Ой. Гөлшат ханым. Нәрсә әйтим икән? Нәрсә Нәрсә сорыйм икән? Нәрсә эшләгән? Син теге акваланг белән суга чумган. Әйе, минем бер кайчан да акваланг белән су астында чумганым юк. Менә рәхмәт. Минеке бар. Минеке. Синдә чумганың бармы? Ә, юк. Ә? Чумганым юк. Акваланг белән. Юк, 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 юк. Минем бер тапкыр да. Так, минем бер тапкыр да. Так, минем бер тапкыр нәрсә, нәрсә эшләгән юк әле минем, ә? Минем бер тапкыр да Астрахань шәһәрендә булганым юк. Булмас инде. Әйе, булмадым. Так. Так, минем дә юк. Ничек? Булды дисез бит? Юк, Астраханда мин булмадым. Мин булганым бар. Ал. Ә син аласың, алайса мин алмыйм, име? Әйе, син алмыйсың. Ә, менә бит. И, мин бөтенесен дә җыеп барыр идем. Юк, сез Астрахань дип сөйләдегез, сөйләдегез дә. Астрахань. Барабыз гына. Барабыз гына бит әле. Ә шулай гына. Әйе. Бу теге уен нигә киткәч инде бер кайчан да тегендә булганым юк, монда булганым юк. Ә менә минем бер кайчан да Австралиядә булганым юк. Әмма дә ләкин минем анда бик каты иттереп барасым килә. Так, Алсу? Минем бер Юк, төрле төрле беләр булсын өлкәләр, әйе? Минем бер кайчан да парашюттан сикергәнем юк. Минеке дә юк. Парашют белән сикергән юк, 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 алмыйбыз. Булмагач, юк. Юк. Ага. Юк, минем теге парашютка утырып барган бар, но сикерү түгел бит ул. Теге утырып, просто парашют белән генә сине тагып җириләр. Ә самолеттан юк, мин анда куркам. Ә менә минем, менә минем бер кайчан да дружба два пила белән әйбәт иттереп утын кискәнем юк. Алла, запрещенный бит бу. Алым, ә минем бар мин. Миңа әйттем бит 2000 елда гына газ керде безгә дип. Ләсен күпме кистем мин ничә, ничә кубометр утын, билләр калмаган янда. Җылы-җылы кистем. Әле гамда төшкә керә шул бензин исенә аңкып. Менә мондый кайнар кайталар, әйме, менә кайнар. Наша ахырдан хәл бетә, бил тотмый башлый. Менә бит теге дружбага ятам да, менә бит ятып, менә шулай үзе тәнем теге авырлыгым белән кисә. Ә без үскәндә менә дружба два белән утынны Ну, тегесе дә әле күтәрергә әйтәм бит. Яшь үсмер чакта билләр күрде. Ярар, ансы, хәзерланмыйбыз. Әйдә ул. Ха, газ бар, Аллага шөкер. Так. Мин тагын әйме? Ә, юк, хәзер мин. Ә, син. Сез гел теге шундый алымнар кулландыгыз, мине миңа уже минем эш фишка булды инде. Так. Нәрсә әйтергә икән сезнең кебек сезгә? Ага. Минем гаиләдә малай юк. Булмады, бездә бар бит. Әйе. Бездә бар. Зато бездә бар. Таптым икегезнекен дә. Ага. Так. Ә минем өйдә бер Малай үстереп караган юк дип әйтәсе килә. Менә әйе, малай үстереп караган юк. Менә шул. Дөрес булды инде. Дөрес формалаштырдым. Так. Минем өйдә бер кайчан да Кукмара табасы булган юк. Шы. Да. Шулай. Алсу. Әйе. Юк, мин әлбәттә алам фишканы, миндә теге. Сездә Кукмара табасы? Кукмара табасы бар инде, пир пироглар пешерә торган. Ну? Ә, син каян беләсең? Ә син күтәреп, син бәлеш пешерә торган юк ни табалар, алар бөтенесе Кукмара. Алар бөтенесе Кукмара. Юк, минеке әбидән калган. Теге элеккеге замандагы шундый мощный таба. Ну, монысы өчен фишка, әлбәттә, ләкин ну, инде Кукмара табасы булмау өчен, мин сиңа минус 5 балл. Миннән. Менә шулай. Ну, миңа аны бүген просто алырга кирәк. Сиңа аның адресларын әйтермен мин, яме, кереп алырга кирәк. Әйе, так. Ой, менә минем бер кашан да хаҗда булганым юк. Минеке дә юк. Бик барасы килә. Барасы килә. Барасы килә. Так. Юк, дальше. Так. Так. Әйдә, соң гына тагын. Минем дүртәү, сезнең өчәү. Җиңеләсе килми бит бер дә. Так, нәрсә әйтергә икән тагын? Тизрәк, тизрәк, тизрәк. Озак уйлама. Минем бер кашан да чәчне менә шуның хәтле үстергән юк. Алыгыз! Булды бу. Булды. Юк, менә Тигезләнде бит. үсте ул, но аны хәтле үк түгел. Тукта. Булат. Без үтеп бетерәбез, Ә аннан үтеп бетерәбез, әйе, әйе, әйе. Менә һәм миңа алдырсагыз мин җиңеләм. Так. Хәзер, хәзер, хәзер. Так. Так. Так, нәрсә бар икән? Менә минем әймә. Синең әйе. Бер кайчан да. Бер кайчан да. Арчаның берәр авылында һәм аның кайсыдыр мичендә пешкән бәлеш ашаганым юк. Бар. Бар синеке. Әни Арчаныкы. Әләм, вот. Кара әле, минем дә юк бит, ник мин алам соң? Ә, юк. Мин яламсың. Алыйммы соң мин? Казан, Казан, Казан кызы бит. Арчаныкында Белмим, Алсу, Арчада гастрольләрдә бик күп җирдек, бәлешләр ашалды. Ну, пешә пешкән. Арча халкы ул бик бик бардыр мөгаен. Мин бик хәтерләп бетермим, күп ашадык Арча районында бәлешләрне. Мичтә булгандыр дип уйлыйм инде. Шуңа ярар, әйдә. Эй, ә менә минем бер кашам да дия өстенә утырып йөргәнем юк. Минеке дә юк. Юкмы? Ә мин хәтерләмим. Ә Юк, синең? Юк, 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 Уйла әле, юк. уйла. Юк. Уйла әле була. Юк, атта йөргән бар, ишәктә йөргән бар. Ә дияде? Хәтерләмим. Юк бугай. Ну, барыбер җиңелдем. Ярар, җиңелдек. Булды. 5-кә 4 4 исәбе белән һәрвакыттагыча мин җиңелдем. Кызлар молодцы. Ура! Шуның белән шул уеныбыз тәмам. Изге хыялларыбызга ирешергә язсын. Бармаган Шулай бит, җирләргә бармаган барырга җирләргә, язсын. әйе. Исән барып, исән имин барып, исән имин кайтырга язсын дияргә кирәк, ә менә шулай иттереп, әйе. Әйләнеп кайтырга язсын әле. Ярар, кызлар, бик зур рәхмәт. Килүегез өчен түгел, әле уен өчен. Пешкән дә Пешә була. микән? Пешкәндер инде, Болгатып булгандыр. карыйк. Болгатып карыйк әле, Карыйк әйе, кызлар, әле. болгат. Кара әле, төсе нинди матур булды. Ай-яй-яй-яй. Ну, хәтта Ну, сез әгәр дә дөрес минемчә- пешермәгән булсагыз да, бу бик тәмле һәм туклыклы ризык Минемчә булачак. бу борщ буласы булгандыр Алсу. Юк, борщ булса без аңа су салып куябыз. Юк, борщ булса мин гафу итәм сезне. Анда томатный паста булырга тиеш. Әйе. Борщ булса мин гафу итәм сезне алай гына. Борычлап Әйдә. җибәрәбезме? Борычлап, яшелчәне бераз кәбестәне кабып кара, йомшарган булса, яшелчәләрне салабыз да. Йомшарганга ошаган. Э, э, Так, лаврушка салабыз. Салабыз. Бер ике менә мондый фишка салмыйбыз кәгазьдә. Салыйк. Тәмле булсын өчен. Булды? Юк, монысын тәлинкәсенә генә. Шулай бит? А, шулай дисең, ярар. Мин шулай дип. Ә борычны салдым? Салдым. Салдык. Кызлар, әйдәгез, бу рагу пешергә тагын берничә минут вакыт бар. Безнең вакыт бар. Әйе, вакыт бар. Җырчылар бит сез, артистлар, филармония артистлары. Бу бит инде зур җаваплылык өсти. Һәм кайда гына булсагыз да, тәүлекнең кайсы сәгатендә генә сездән Әйдә әле, берәр җыр җырла әле дип сорасалар, сез инде. Ха! Рәхәтләнеп дип әйтергә тиеш. Бүген дә әзерләнеп килгәнсездер, шәт. Безнең җырлар һәрвакыт әзер инде була. Төн уртасында уятып җырла әле дисәләр дә без җырлый Башта алабыз. распевка ясыйбыз да до ре до ре до. Әйе. Менә мин әйтеп киттем бит инде. Алла бирса, 25 март көнне Чулпан мәдәният үзәгендә минем иң беренче сольный концертым узачак. Алла бирса. Алла бирса, Алла бирса. Әйе. Анда инде татар халык җырлары, моңлы җырлар, инглиз телендә җырлар булачак. Эстрада. Эстрада җырлары төрле-төрле форматта, жанрда. Төрле-төрле жанрда чыгышлар булачак. Менә кайсы күңелеңә бигрәк тә хуш килә? Әлбәттә инде, үзебезнең элекке җырлар. Әйдә. Әйдә җырлыйм әле. Бер. Сигез такт. Музыкант башлай сөйләшә. Җидегән чишмәләрдә җиде улак, җиде улак. Челтер, челтер ага, көмеш су, көмеш сулар ага, кошлар сайрый, шул чакларда бигрәк, шул чакларда. бигрәк ямансу. Көмеш сулар ага, кошлар сайрый, шул чакларда бигрәк, шул чакларда бигрәк ямансу. Ямансу дип җырлады Алсу. Рәхмәт. Искиткеч инде. Афәрин. Искиткеч. Афәрин. Рәхмәт. Гөлшат ханым, эстафета таягын шалт. Алсу әйтмешли, теге сольный концертлар дибез инде, сольный концертлар инде алар беренче түгел инде. Һәм соңгысы булмасын, әлбәттә, артист халкы бит инде үзегез беләсез, иҗат гомере озын булсын. Озын булсын. Озын дип, әйе. Озын булсын һәрбер кешенең, һәрбер артистның, чөнки ул аның тормышы, яшәеше, менә сезнең кебек үзегез дә беләсез, ул эшкә барып, монда кайттым да ничә сәгать дип кенә булмый, ул 24 сәгать буе аның баш мие кайный. Нишлим икән, каян табыйм икән, нәрсә языйм икән, нинди әсәрләр җырлыйм икән дә, ничек кенә тормышка ашар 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 икән. Әйе, әйе. Һәрберсен. Һәм мин сезне әлбәттә көтеп калам. 18 апрель көнне Чулпан мәдәният үзәгендә үземнең юбилей концертым Менә бар. туган көнегез дә шул вакытта түгелме соң әле сезнең? Шул тирәдә. Әйе, нәкъ шул тирәдә туган Апрельнең уртасы дип беләм. Әйе, апрельнең уртасында минем туган көн һәм шуңа күрә мин аны озакка сузмадым, көзләргә калмасын. Тормыш бит ул бер мизгел, бер көн. Без үзебез дә белмибез, күпме безгә язганын, ничек язганын. Безнең планнар шушылай, Ходай Тәгалә безгә ничек бирә. Һәм шушы матур күркәм бәйрәмнәрне бергә-бергә каршыларга насыйп итсен барыбызга да. Әлбәттә, без дә Алсуның Алсуның концертында булабыз, чөнки без аның өчен бик кайгыра, бер-беребез өчен шулай итеп матур итеп борчылабыз, бер-беребезнең концертларына йөрибез. Һәм мин дә сезне көтеп калам барыгызны да. Анда э, төрле артистлар әлбәттә була, юбилей булгач бит инде ул ниндидер булса да э, сюрпризлар булыр, кызык э, ниләр булыр дип өмет итәм. Шундый итеп планга корабыз. Һәм концерт э, кем Алсу әйтмешли безнең консерватория белемнәрендә булгачтын да эстрада әсәрләре, халык әсәрләре, әлбәттә, классика әсәрләре булыр. Казан нуры оркестрына э, дип торам, аларны да шулар белән бергә, инде алар белән 20 елдан артык иҗат иткән, алар белән бергә оештырып чыгарырга инде бу концертны. Алайса сезгә бирәм. Татар халкының берәр шаян җырын. Алсу, мин беләм сезнең әлеге көйләрне дә җырлаганын беләм, әйе. Вокаль мөмкинлекләре белән дә бик таныш. Хәзер берәр шаян җыр. Хәзер Нәгидер генәгидер генә. Моңлатып алмагыз, моңландыр инде. Әй, әй, әй. Күңелле берәр җыр. Әйдә әле. Дөньяда яшәү рәхәт бит, җаның сөйгән яр булса, балаларың шатландырып, әти-әни дип торса, яңгыр яуды, кояш чыкты, җилләр исте уңайга, бу бәхетле тормышыма Рәхмәтлемен Ходайга, яңгыр яуды, кояш чыкты, җилләр исте уңайга. Бу бәхетле тормышыма рәхмәтлемен Ходайга, рәхмәтлемен Ходайга. Ай, рәхмәт. Менә. Менә. Рәхмәт. Барлык хыялларыгыз, планнарыгыз чынга ашсын, концертларыгыз шаулап гөрләп булсын. Амин. Амин. Рәхмәт. Ә безнең Ай, инде тәмле дегустация вакыты җитте һәм рагу да миңа калса тәмле теге лаврушка Ах, исләреннән беразна сизеп тора, пешеп чыкты. әйләндереп Ә, алып, туктагыз, кызлар. чүт кенә. Кызлар, Ау. бер фишка калган бит. Моны бит хә бераз нитәбез, берәр кашык. Салабыз, яме, берәр кашык салып, менә болгатып, үзенә күрә бер тәм өстик әле. Әйдә шулай Әлбәттә. карыйк әле. Яме, әйдәгез, шулай эшлибез. Я, минем э, бу тапшыруда иң яраткан момент ул дегустация. Ләкин аңарчы һәм гомумән сезнең бүген җиңдегезме, юкмы икәнегезне игълан иткәнче, мин кабаттан үзебезнең җылы, кайнар э, хисләремне белгертим әле безнең спонсорларыбыз хакында. Тапшыруыбызның генераль партнеры ул Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Һәрбер табаның, һәрбер кәстрүлнең менә әйтәм бит теге әбиеңнең хәтта э, табалары астында да Кукмара дип язылган булырга тиеш. Мин карадым, безнекеләрдә булган икән шулай. Язылган, Элек-электән. язылган. Әйе, әлбәттә, аларның бит э, тарихлары бай. Җәмәгать, интернет кибет аша алырга мөмкинсез, яисә инде аларның бар фирменный кибетләре Кукмарада, Казанда 4 адресы буенча, Павлюхин урамы 114 адресы буенча бу беренче кибетләре, аннан соң Рихард Зорга 11Б Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Квартал тирәсендә яшәүчеләр өчен Мусин урамы 23Б һәм инде Авиатөзелеш районында Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында менә бу табалар, һәртөрле табалар, анда актив ял өчен, пассив ял өчен дә, өйдә пешерүче хуҗабикәләр өчен, ир-атлар өчен анда нәрсә генә юк. Менә кунакка барсагыз, бүләккә, күчтәнәчкә менә шул таба күтәреп барасың. Иң күп рәхмәт сүзләре менә бу бүләкләрне тапшыргач ишеткәнем булды минем тормышымда, беләсезме? Әйе. Бигрәк тә хатын сүзеннән дә әле. Ул гел дөресрәге әйтеп тора. Миңа күпме алып кайтсаң да артык булмаячак дип. Вәт, кызлар, монысы бер, икенчедән сезгә инде менә ярдәм итте безнең шулай ук тагын бер партнерыбыз ЗМК Яшел Үзән сөт җитештерү комбинаты. Әлеге комбинат гомумән Татарстанда сөт җитештерү буенча лидерлар рәтендә. Барлык продуктлар да югары сыйфатлы чималдан җитештерелә. Бик күп брендлары сезгә таныш, безгә таныш брендлар бар. Васькино счастье, Обнимама, менә очень важная корова. 90-нан артык төрле-төрле продуктлар чыга. Әле яңа линияләр дә бар. Менә балалар өчен анда йогуртлары, тәмле төрле тәмле яшелчәле, җиләк-җимешле дип әйтик әле менә шул эремчекләр, йогуртлар бөтен гаиләнең гаиләдәге балалар өчен дә, әти-әниләр, әби-бабайлар өчен дә хуш киләчәк. Һәммәбез өчен дә, аларга да зур рәхмәтләрне белгертәбез дә. Әйдәгез, дегустация хәтле күрсәтим инде. Нәрсә? Нәрсә килеп чыгарга тиеш иде бүген? Әзерме монда хәзер теге барабан кагырга тиешләр? Дыр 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 дыр. Тара тара та. Сез бу сүзне инде әйттегез, ул борщ булырга тиеш. Мин бит борщ. Борщ. Юк, карагыз әле, кызлар. Ну, нигә? Мин бит сезгә әйттем. Сез ишеттегезме нәрсә әйткәнне мин? Нәрсә әйттең? Әйттең, әйттең, барып җиңәсез Әгәр дә, дидең. юк, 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 әгәр дә борщ булса дидем, Әйе. биремдә сез җиңәчәксез дидем. О, без җиңдек дигән. Юк, сез җиңдегез, кызлар. Кочаклашыйк әле. Тута да иртәрәк, әле куанып карарга кирәк. Кашык. Миңа. Вилка. Юк, кашык. Монда э, сезнең борщның нәрсәсе генә Юк, сез бит уйладыгыз борщ дип. Сезне нәрсә бутады? Пешкән чөгендер. Пешкән Борщ та чөгендер. бит инде пешкән чөгендер бит. Була ул теге, әгәр дә аның теге нигезен ясап куела теге банкага, әйме? Сезне бераз гына шул бутады, ә болай сез миңа калса бик э, менә чын бер команда кебек эшләдегез. Кисеп торасыз тора, бер-берегезне бүлдермәдегез дә, шол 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 теге моны эшли, монысы моны эшли. Ул яктан миңа бик ошады. Сезнең бүгенге пешереп карау. Итләрен дә куймадым, әйме? Ите каты булса! Кызлар. Менә бу сыр белән бигрәк тәмле. Тәмле дә. Ул үзенә күрә, әйе. Ите дә пешкән йомшак. Пешкәнме? Күрдең? Ә, чәйнән дә йоттым. Әллә минем Кукмара ашты килгән. савытында пешкән бит. Әллә минем ашты килгән. Ох, вади бәрәңге дә тәмле. Төкрекләр килде инде. Молодцы, бер генә проблема. Сез икәү таба берәү. Кызлар, Матсын здесь үзегез э, теге нәрсәле жирәбә тартырсыз. Кемгә эләгәсен. Безнең эш тапшыру э, тәмле көрәш тапшыруыннан Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге шәп. Бу яңа линиялар күрәсезме әле бу? Грация дигән. Менә бу искиткеч чыдамлы, менә бу өслек э, антипригарный. Хәтта Илья Лазерсон шеф-повар киңәш итә менә бу табаларны әле. Шул табаны сезгә тапшырабыз. Рәхмәт бик зур. Үзегезгә рәхмәт. Молодцы, кызлар. Ура! Бик дөрес булды, тәмле булды монда. Мин инде борщ Но булгач. горурланып бит Әй, әй. инде, горурланып була бит инде үзебезнең Татарстанда чыккан, Татарстан предприятиеләре гомер буе ничә еллар буе Әйе. эшләп килә торган. Менә рәхмәттән башка сүз юк. Зеленодольскида чыккан ЗМКның менә шушы молочный продукцияләренә дә мең-мең рәхмәт, чөнки безнең балалар шуларны ашап үстеләр, молочный Үсәләр. кухняда. Үсәләр дә хәзер дә һәм хәзер дә ашап торабыз. Рәхмәт, исән сау булсыннар, эшләп торсыннар. Э, бу теге рекламаларны әйтеп торыр өчен эшкә алмыйча булмас. Бик ята. Ярар, кызлар, э, сезгә бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, вакыт табып килгәнегез өчен. Э, Казан шәһәр филармониясенә сәламнәрне ирештерегез андагы артистларга, коллегаларга, дусларга, яме. Концертларыгыз, иҗатыгыз гөрләсен. Амин, Чынлап та амин, менә теге амин. иҗат юлыгыз озын озак булсын. Беренче сольный концертлар, әйе, Әйе, аңлыйм әйбәт. нинди хисләр кичергәнеңне, уңышлы гына барып чыксын. Рәхмәт, Беренче Булат. һәм соңгысы булмасын. Һәм Җәме? без сезне көтеп калабыз. Әйе, булды булды. Сезне, безне бергәләшеп Безне җәмәгать, яме? бергәләшеп. Без дә инде TMTV телеканалында сезнең җырларны, клипларны көтеп калабыз. Амин. Яме, әйдәгез бергә дустанә мөнәсәбәттә эшлик. Дуслар, ашларыгыз тәмле булсын, тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне атна саен TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз.